Исәнмесез, балалар? Good morning, boys and girls. How are you feeling today? Let's begin our lesson. Балалар, biz бүген сезнең белән зоопаркка барырбыз. Today we will go to the zoo. Әйдәгез, машиналарга утырыйк, рульләрне тотыйк һәм юлга кузгалыйк. Алдагы эшчәнлектә өйрәнгән шигырьне сөйли-сөйли, зоопаркка таба юл алыйк. Are you ready? Let's go. We go by car. We go by plane. We go by boat. We go by train. We go by land and sea and air. We go from here to there. Менә балалар, без зоопаркка килеп тә җиттек. Әйдәгез, карыйк әле, нинди хайваннар яши икән биредә? Ай-ай, монда бер нәрсә дә юк бит, бөтен читлек тә буш. Кая киткәннәр соң зоопарктагы җәнлекләр? Нишлибез инде хәзер? Берсен дә күрмичә өйгә кайтып китәбезме? Карагыз әле, безнең янга кемдер килә? Бу зоопаркның директоры, мистер Уайт. Аның бер дә кәефе юк, чөнки зоопарктагы барлык җәнлекләр дә читлекләреннән чыгып качканнар. Шәһәр урамында ашарга таба алмаслар, адашырлар, югалырлар, машиналар тапты күрмәсен дип борчыла ул. Мистер Уайт аларны бер үзе таба да, читлекләренә яба да алмый. Әйдәгез, булышыйк аңа, балалар. Булышабызмы? Хәзер игътибар белән карагыз. Мистер Уайт югалган хайваннарның рәсемнәрен күрсәтер сезгә. Аларны истә калдырырга тырышыгыз. Ул югалган хайваннарны инглиз телендә әйтер. Чөнки бу зоопаркта барлык хайваннарның исемнәре дә инглиз телендә. It is an elephant. Elephant. It is a giraffe. Giraffe. It is a zebra. Zebra. It is a crocodile. Crocodile. It is a monkey. Monkey. It is a parrot. Parrot. It is a snake. Snake. Балалар, хайваннарны кире читлекләренә кайтарыр өчен без сезнең белән алдагы биремнәрне дөрес итеп эшләргә, барлык сорауларга да дөрес итеп җавап бирергә тиеш. Are you ready? Беренче бирем сорауларга дөрес җавап бир дип атала. Answer the questions. Әйдәгез тикшереп карыйк әле. Барлык хайванны да истә калдырдыгызмы икән? Карагыз әле рәсемгә. Is it a monkey? No, it isn't a monkey. It is a crocodile. Is it a zebra? Yes, you are right. It is a zebra. Is it a giraffe? No, it isn't a giraffe. It is a snake. Икенче бирем guess the animal дип атала. Мин сезгә зоопарктагы хайваннар турында табышмаклар әйтәм. Игътибар белән тыңлагыз. Беренче табышмак. It is very, very big. It likes to eat hay. It has 4 legs and 2 big ears. Its long nose is called a trunk. What is it, children? Yes, it is an elephant. Excellent. Икенче табышмакны тыңлыйбыз. It is yellow and brown. It has 4 long legs and a very long neck. It likes to eat green leaves. What is it?
Yes, it is a giraffe. Very good. Соңғы табышмақ. It is green and long. It has many teeth. What is it? Yes, it is a crocodile. A crocodile is green and it has many teeth. Балалар, хәзер хайваннарга үз төсләрен табырга ярдәм итәргә кирәк. What color is a monkey? An elephant? What color is a zebra? A parrot? And a crocodile? Yes, a monkey is brown. An elephant is gray. A zebra is white and black. A parrot is red. A crocodile is green. Well done. Балалар, хайваннар читлекләреннән чыгып төрлесе төрле җиргә качсалар да, аларның койрыклары күренеп тора икән бит. Әйдәгез, без аларны койрыкларыннан танысак, тотып алып читлеккә яба да алырбыз. Карагыз әле, нәрсәнең койрыгы икән бу? Whose tail is this? That's right. This is a crocodile's tail. Крокодилны читлеккә керттек. Look, whose tail is this? That's right. This is a monkey's tail. Маймыл да читлектә. Whose tail is this? Yes, you are right. This is a parrot's tail. Look, whose tail is this? Yes, this is a snake's tail. Whose tail is this? That's right. This is a zebra's tail. Зебраны да читлеккә керттек. Булдырдыгыз, балалар. Excellent. Барлык хайваннарны да читлекләренә ябырга булыштыгыз. Мистер Уайтның да кәефләре күтәрелеп китте. Ул сезгә зур рәхмәт дип әйтә һәм тагын кунакка килергә чакыра. Хәзер эшчәнлегебез ахырына якынлашты. See you. Goodbye.